Бүгенге кунагыбыз безнең эстрадабызга яңа сулыш бирергә өлгергән җегетебез. Марат Яруллин үзе! Джастин Биберны беләмен, әйе, Егор Кридны да, алар безнең күрше авылдан. Бик четрекле кабул итәләр, моңы юк та дип тә әйтәләр, әйме? Ә ничек уйлыйсың, ни Минем өчен? турында моңы юк дип Юк, әйтәләр. юк. Мин әйтәм, менә шул җыр булачак хит, 100%. Чыгарасың и Р хәрефен дә әйтә белми идем. Э, сөйли дә белми идем нормально иттереп. Ярар, мин әйтәм, әни сорагач инде ничек соң теге юк диясең. Типа син кем вообще? Шулай Бусы каян килеп чыкты инде моның дип. Илмира Нагимова белән Аңа очрашасызмы әле дип. күчәбез, тукта башта. Әй, Пәрәмәч пешерә белсә. Кызлар язып барасызмы сез? Ничек сине каршы алалар син Ничек үзеңне килгәндә? хис итәсең? Агыйдел.